8 октябрның соңгы көне яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфульны таныштырам. Татарстан кырларынан килеп ирешкән бер чулу хәбәрдән башлыйбыз. Көзге җомга зур зыян килгән. Бөртеклеләр чәчелгән мәйданнарның 17%-ында алар бөтенләй тишелеп чыкмаган. Кайбер басуларда уҗымнар тулысынча диярлек тамыр җибәрә алмый. Әйтик, Опас мол җәмгыятендәге кырда аларның 90% бош төртмәгән. Белгечләр мондый хәлне җирдә дым җитмәү белән бәйләп аңлата. Гадәттә сентябрьдә явым-төшем күләме 48 мм булса, быел ул 4-тән артмаган. Теманы Рүзәл Шәрипов дәвам итә. Qozып қарадық, үзегіз көріп тұрасың енді сирек кіне жер үстіне шыққан, көбісі жер астында. Опас мол җәмгыяте кырлары быел 11 мең гектарда күзге орыш һәм будай шешкәннәр, әмма мәйданнарның 90%-ында берни тишелмәгән. Үсентеләр берән сәрәңгенә яшелләнеп торам, көзнең яңгырсыз булуы, аннары кисәк кенә суытып җибәрү шундый нәтиҗәгә китергән. Яңгырлар ява башлады, җирдә хәзердән бар, әмма ләкин җылылык юк. Жылылық болмағаштан, опять-таки, үсімлік нормально развиваться ете алмай. Семена жатқан қатламда хотя бы 7-8 градус болуға тиешін жылылық. Монысы исә хуҗалыкның Буа районы белән чиктәш кырлары бирдә сентябрьдә көчле яңгыр явып узган. Шуңа уҗымнары да яхшы тишелгән. Тик башка кырларда бөртеклеләрне язын яңадан чәчәргә туры килергә мөмкин дип борчылалар. Моның өчен өстәмә акчага 23 мең центнер орлык әзерләп куйганнар. Язга күп чәчәргә туры килергә хәл булмаса безнең. Бик удар көчле удар була бу. Өстәмә чыгымнар була. Шулык техникага, шулык семена тавышы буенча да. Район буенча мондый уңдырышлы кырларны бармак белән генә санарлык. Хәле быел югары уңышка өметләнеп, Опаста 3 мең гектарга күбрәк тә чәчкән булалар. Әмма 14 мең гектарның 2 меңендә генә бөртеклеләр тамыр җибәргән. Без өметләнәбез, что безнең барыбер булыр дип. Булмаган чакта инде безнең авыл хуҗалыгы өчен тагын бик каты авыр булачак. Ник дисәгез, 1 гектар көзге культураны чәчүе ул безнең 12 меңнән 15 меңгә хәтле затрат. Моны күпме район буенча без где-то 160-200 миллион акча югалтачакбыз. Быел республикада 550 мең гектарда күзге культуралар чәчкәннәр, узган елгыдан 50 мең гектарга күбрәк. Россельхозцентры белгечләре районнарда уҗымнарның торышын тикшереп караган, барлык мәйданнарның 35%-ында алар яхшы тамыр җибәргән, 29%-ында канәгатьләнерлек, 19%-ында үсентеләр белән сәрәңгенә күренә, мәйданнарның 17%-ында гомумән берни тишелмәгән, уҗымнарга дым җитмәү зыян салган. Әйтик, гадәттә бездә сентябрьдә явым-төшемнәр күләме 48 мм булса, быел ул 4 мм-дан артмаган. Октябрь башы кыры булса да, бу айда республикада 47 мм яңгыр яуган. Бу норманың якынча 95% диләр. Тик шулай да җир канәгатьләндерерлек дым җыеп өлгермәгән районнар да бар. Шүпрәле, Буа, Азнакай, Тәтеш, Мөслим, Кайбыш шундыйлардан. Авыл хуҗалыгы министрлыгында исә октябрь яңгырларының аз булса да файдасы булды диләр. Уҗымнар хәзер Тукай, Мөслим, Ютазы, Баулы, Нурлат, Минзәләдә яхшы хәлдә, Балта, Чистай, Әтнә, Мамадыш, Югары Русланда мактанырлык түгел. Булган бу чәчелгән мәйданнар әле киләсе елга аларның азмы күп кимесә дә потенциалы ул кадәр бөтенләй юк дигән сүз түгел. 50 мең тоннадан артык безнең орлык запасы бар. Шу мәйданнарны әгәр инде яңадан булып чәчәргә туры килсә дигән очракка. Киләсе көннәрдә республикада җылытып җибәрәчәк ди синоптиклар. Уҗымнар әле шул вакытта үсеп китәргә мөмкин. Әмма аларның сыйфаты нинди булачагын язын гына төгәл әйтеп булачак. Рүзәл Шәрипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. 95 маркалы бензин нигә юк? Казанның автомобиль йөртүчеләре башкаладагы кайбер станцияләрдә ягулыкның бу төре булмаудан зорланды. Мондый хәл сентябрь уртасыннан алып узган атнага кадәр күзәтелгән. Красноярск, Екатеринбург, Барнаулда да бензинга кытлык сизелә. А нефть чыгаручы һәм эшкәртүче зур компанияләр салымнар артудан зорлана. Моның халыкны транспорт ягулыгы белән тәэмин итүгә дә йогынтысы бар диләр. Рания Абдрахманова тулырак. Заправкасы бар, бензины юк. Нәкъ менә шулай дип Казан халкы башкаладагы ягулык салу станцияләрендә 95 маркалы бензинның юклыгына игътибар иткән иде. Моның шуннан да шулай микәнен тикшерер өчен үзебез чыгып карарга булдык. Хәзерге вакытта без Җиңү проспектындагы заправкада күргәнегезчә монда бензинның 4 төре һәм дизель ягулыгы бар дип язылган. Шулай ук краннарда ягулык юк дигән билгеләр эленеп тормый. Барысы да гадәттәгечә эшли. Әмма берничә көнлек башка хәл күзәтелгән. Ягулык салу станциясендә чыннан да 95 маркалы бензин юк иде диләр. Якынча 8 сәгать булмый торган.
не было какой-то период, да? Сколько не было? 8 где-то. Даже не дней, а просто... Да, 8 часов не было, вечером привозят, да. Күршедәгенә урнашкан менә бу станциядә дә 95 маркалы бензин юк дигән язу элнеп тора иде диләр. Без килгәндә монда да гадәттәгечә эшлиләр иде. Бары тик дизель ягулыгы колонкасына гына техник хезмәт күрсәтелүе турында язу эленгән. Bir тапкыр гына булганы бар, магистральдә bir тапкыр гына. Бүтән юк, гел бензин була. Булмаган вакыт мен эләккәнем юк. Мин ешрак керәм Иликомга. Монда килгәндә алай булганы юк, гел бензин була иде. Я слышал о том, что большой экспорт происходит, да? Ягулык күпләп чит илләргә чыгарыла һәм республикада үзебезне тәэмин итәрлек бензин җитми дип ишеткән идем. Әмма минемчә бу логистикага бәйледер. Запас частьләр кыйммәт, йөртүчеләр җитмидер бәлки. Ягулык ташучылар китереп кенә өлгермидер дип уйлыйм. Меньше, может быть, просто бензовоз не успевает довозить. Дизельный топливо белән заправляться итәм, но ни раз не сталкивался бензин булмавы белән. Хәзер бит инде китайский машиналар бик каты керә. И китайский машиналар даже немецларга караганда арзанрак. Шуңа күрә минем даже үземнең дуслар да, знакомыйлар да күбесе пересаживаются на китайский автопром и электромобили. И шуңа күрә, мне кажется, буквально берничә ел эчендә ул рынок артачак и машины, которые пользуются бензином или дизельным топливом, их станут меньше. Кәрим Тинчурин урамындагы менә бу ягулык салу станциясендә дә 95 маркалы бензин бер тәүлек булмаган. Биредә 15 ел эшләгән хезмәткәрләр мондый хәлнең соңгы вакытта даими күзәтелүен әйтәләр. Тәүлек сайын бу станциядә 5000 литр ягулык сатыла. У нас собственный автомобиль и просто была остановлена отгрузка и Җитештерүчедән бензин алырга барырга җыенгач, автомобильне кире борырга туры килде. Үзебезнең станцияларда бензинсыз тора әле диделәр. Әмма икенче көнне шалтыраткач ягулык барлыгын хәбәр иттеләр. Исегезгә төшерәбез, 21 сентябрьдән илдә бензин һәм дизель ягулыгын читкә сатуга шикләү кертелде. Нефть компанияләре солымнар зур булудан табыш кими дип тазарлана. Наил Магановның Дәүләт Думасындагы энергетика комитеты соравына җавабы Коммерсант газетасында басылып чыкты. Нефть чыгару һәм эшкәртү тармагында салымнарны арттыру ваклап сатудагы табышны киметә. Транспорт ягулыгына бәяләр дәүләт тарафыннан да көйләнә. Нәтиҗәдә бу бизнеска инвестиция кертү теләге кими. Сентябрь аенда 92 маркалы бензинга салым 77,2%, дизель ягулыгына 77,3% иде. Башка ягулык салу станциясе җитәкчеләренә исә бензин эзләп күрше төбәкләргә кадәр барырга туры килгән. Самара, Уфа җитештерүчеләренә мөрәҗәгать иткәннәр, бу исә өстәмә чыгымнар дигән сүз. Димәк, ягулыкның бәясе дә артырга мөмкин. Бензин юклыкны сезонга да, салым системасы үзгәрүгә дә, гомумән бәяләр артуга да бәйләп аңлаталар. Проблем на сегодняшний день по большому счету я не вижу. Хәзерге вакытта проблема юк. Эчке базарда нефть продуктлары акрынлап булса да кайтарылып тора. Ваклап сатучылар үз ихтияҗларын әлегә 70%ка каплый ала. Биржада нефть компанияләре арзангарак сата, без алардан да ала алабыз. Әмма ул товар 40 көннән генә кайтып җитә. Бензин булмый тору сәбәпләренең берсе дип ягулык җитештерүче оешмаларның ремонтка ябылуында атыйлар. Хәзер борчуга сала торган мәсьәләләрнең берсе кышкы дизель ягулыгы белән бәйле. Аның бәясе бу көннәрдә эчке базарда да, биржада да арта. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Шушы арада автомобиль йөртүчеләр көне билгеләп үтелде. Бу шәхси һәм җәмәгать транспорты белән идарә итүчеләр бәйрәме. Автобус, трамвай, троллейбус шоферларыннан тышана транспорт чараларын төзекләндерүчеләр, шушы тармак инженерлары, слесарь һәм конструкторлары да билгеләп үтә. Татарстанда бу өлкәдә 75 меңнән артык кеше хезмәт куя, шуларның 10 меңгә якыны җәмәгать транспортында эшли. Илдар Сафиуллин толырак. Эшкә бәйрәмгә барган кебек барабыз. Хәтта галстук бар. Наил Гарипов зур тантанага барган кебек чираттагы рейска чыгарга әзерләнә. Үз башыннан гына түгел, ул йөрткән троллейбустан да пөхтәлек бөркелеп тора. Идәнгә оппак киләм җәелгән, үзе икенче аяк киеменнән йөри. 37 ел троллейбус йөртүче булып эшләүче Наил әфәнде тәртип һәм төгәллек ярата. Мәктәптә укыганда бит күрәбез троллейбуста бөтен кеше матур киенеп, чиста йөриләр. Вот, онны бетергәч троллейбуска килеп укырга кирдем. Укыдым, шушында эшләп идем менә гомер буе. Иртәнге сәгать 4-тә тора троллейбус белән көн саен 200 чакрым ара үтә. Быел Наил Гариповка Татарстанның ат казанган транспорт хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелгән. Шәһәр һәм хөкүмәт дәрәҗәсендәге рәхмәт хатларына да ия. Техниканы гел карап тормаса ул бит җөрби. Ул аны җыпка гына әйтмиләр. Безнең икенче хатын дип, аны гел карап торырга кирәк.
бүтін нәрсе тәртіпте қозғалабыз. Җәмәгать транспортын гүзәл затлар да бик оста йөртә. Миләүшә Салихова 10 елга якын трамвай белән идарә итә. Башта ул шәфкать туташы булган. Һөнәрен алыштырырга уйлап йөргәндә трамвай йөртүчеләр кирәк дигән игъланга күзе төшкән. Махсус белем үзләштереп, яңа юлдан кузгала. Гел кеше белән үзенә бер күңеллелек аның. Менә хәзер без кондукторный система безнең оплаты, күбесенчә ишегебез безнең ачык. Бер яктан арыйсың, салкында булып китә кайсы вакытта. Но зато напрямую связь пассажирлар белән рәхмәтләр әйтәләр, үзләренең зарларын сөйләп китәләр. Яхшы ягын мактап китәләр. Миләүшә ханым шәһәрдәге трамвай йөртүчеләр конкурсында беренче урынны яулаган, Россия дәрәҗәсендәге бәйгедә дә катнашкан. Заманча транспортта йөрү һавада очкыч белән идарә итү кебек ди. Камераларда биш бар, кем күп ничек кашан түләгәне дә күренеп тора, ничә галочка чыкканны. Бөтен монда показательләр безнең нинди напряжение, нинди состояние аккумуляторной батареи. Александр Борисов 40 елдан артык рульдә, 18 елын автобус йөртә ул. Бу һөнәрне әтисе үрнәгендә сайлаган. Иң мөһиме уяу һәм игътибарлы булырга кирәк ди. Огромная ответственность. Бу бик җаваплы эш, пассажирларның төрлесе була. Олы яшьтәге кешеләр күп йөри, сабырлык та кирәк. Шулай да эшемне яратам. Татарстанда 10 меңгә якын җәмәгать транспортын йөртүче бар. Алар иртән иң иртә торучылар, кичен соң ятучылар. Бу елның 9 аенда республиканың транспорт оешмалары 291 миллионнан артык пассажир ташыган. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан Татарстанның транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Аларның үзләренә дә, гаиләләренә дә исәнлек, иминлек телим. Эшләрендә уңышлар булсын, юллары тигез, мотор булсын, армыйча эшләсеннәр. Аннан соң менә бүгенге көндә бик зур өметләр алардан көтеп калабыз, чөнки безнең эшләребез бик күп. Шәһәр кешеләре дә көтә аларны көн саен итү автобусларда. Гомумән бүгенге көндә Татарстанда юл транспорт тармагында зур эшләр башкарыла. Төзелеп килүче М12 трассасы республика аша үтәчәк. Шәле баулы юлы салына. Сыйфатлы һәм имин юллар икътисадка да уңай йогынты ясаячак. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Андрей Ключников, Яңа гасыр каналы. Татарстан суд приставлары быел миллиард сумлык алимент түләтә алган. Бу былтыр белән чагыштырганда 3 тапкырга артык. 900 кеше балаларына алимент түләмәгән өчен җинаять җаваплылыгына тартылган. Шундыйлар арасында Спас районыннан булган Ират, аның балалары алдында 100 мең сум бурычы җыелган. Тукай районыннан бер әти кешегә 300 мең сум әҗәтен түләргә туры килгән. Приставлар быел бурычлар белән бәйле 13 миллиард очракта уңай нәтиҗәгә ирешә алган. Алиментлардан тыш бу түләнмәгән хезмәт хокукы һәм юл йөрү кагыйдәләрен бозган өчен штрафлар да. Әйтик, ел башыннан приставлар ЮХИД идарәсе хезмәткәрләре белән бергә юл йөрү кагыйдәләрен бозучылардан 400 миллион сум акча түләттерә. Ярчалыда гына да автомобиль йөртүчеләрдән 100 мең сумлык штрафлар җыелган була. При определенных условиях те должники, которые... Безнең тарафтан эзләнә торган кешеләр моңа кадәр административ җаваплылыкка тартылган булса, аларга карата җинаять эше ачабыз. Бу яхшы нәтиҗә бирәм. Җинаять җаваплылыгыннан куркып, 700-800 мең сумлык бурычларын түләгән кешеләр бар. Казан урамнары нигә караңгы? Татарстан юлларын яктырту өчен бирелгән йөзләрчә миллион сумнар кая китә? Бу турыда Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән белә аласыз. Рөстәм Миннеханов сентябрь-октябрь айларындагы эшчәнлек буенча Россиядагы иң алдынгы төбәк башлыклары исемлегенә кергән. Бу рейтинг мәгълүмати коммуникациялар үзәге уздырган тикшерү нәтиҗәсе. Рөстәм Миннеханов рейтингта 2нче урында, беренчедә Мәскәү мэры Сергей Собянин, өченчедә Төмән өлкәсе башлыгы Александр Моор. Россия иҗтимагый палатасы әгъзасы Александр Малькевич әйтүенчә, Рөстәм Миннехановның алдынгылар рәтендә булуы аңлашыла. Аның җитәкчелегендә Татарстан сәяси яктан катлаулы булган 2022 ел сынауларын лаеклы үтә алды. Быел да Татарстанның барлык тармакларында диярлек үсеш күзәтелә. Рөстәм Миннеханов Мәскәүдә Россиянең фән һәм югары белем бирү министры Валерий Фальков белән очрашты. Иннополис университеты һәм әлеге шәһәр үсеше турында яңа объектлар, технопарклар төзү, кадрлар белән тәэмин итү мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Валерий Фальков Иннополис университетының күзәтчелек советы әгъзасы, шулай ук аерым уртак проектларының үтәлеше 2024 елда узачак БРИКС саммиты кысаларында фәнни белем бирү форумына әзерлек турында сөйләштеләр.
Qozan Кремлендә Рөстәм Миннеханов югалган һәм зыян күргән балаларга ярдәм күрсәтүче үзәкнең республикадагы бүлеге волонтерлары белән очрашты. Хәзер алар составында 18-дән 45 яшькәчә 38 кеше. Бу ел дәвамында алар 268 эзләү чарасында катнаша. Республика рәисе яшьләрнең эшчәнлеген югары бәяләде, уңышлар теләде. Шырашуда үзәкнең попечителләр советы рәисе Елена Мильская да бар иде. Ул оешмага УАЗ Патриот автомобиленә сертификат тапшырды. Я хочу с вашего разрешения подарить нашему центру автомобиль. Автомобиль какой? Автомобиль Патриот. Югалган һәм зыян күргән балаларга ярдәм күрсәтү үзәгенең Татарстандагы бүлеге һәм Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының республикадагы идарәсе арасында хезмәттәшлек турында килешүгә кул куелды. Документны җитәкчеләр Рафис Хабибуллин һәм Альбина Сагирова имзалый. Килешү буенча волонтерлар эзләү коткару эшләрендә катнашачак, психологик һәм медицина әзерлеге узачак. Луганск Халык Республикасының кибетләренә Татарстанда җитештерелгән азык-төлек җибәрә башладылар. Бу газлы эчемлекләр, төрле соклар, баллы ризыклар, киптерелгән җиләк-җимеш, шулай ук Күкмара кулланучылар җәмгыятендә тузланган яшелчәләр. Татарстаннан китерелгән товарлар аерым киштәләргә куелган. Безнең ризыклар товарны төрлеләндерү мөмкинлеген бирә. Бу эшне алга таба да дәвам итәчәкбез. Җитештерүчеләребезгә рәхмәт дип яза Рөстәм Миннеханов социаль челтәрендә. Постоянный покупатель магазина. Мин гадәттә шушы кибеткә йөрим. Соңгы вакытта Татарстаннан күп төрле товарлар булуы күзгә ташланды. Тәмле дә, сыйфатлы да. Рәхмәт. Спасибо им за это. Татарстан кулланучылар җәмгыяте Лисичанск кибетләренә продукция җибәрә башлады. 700 мең сумлык товар әзерләгәннәр. Безнең республика шәфлек калган шәһәрнең сәүдә челтәрләре белән Татарстан кулланучылар җәмгыяте арасында узган атнада килешү төзелгән иде. Авыл хуҗалыгы министры Марат Җаббаров әйтүенчә, ЛНРга барлык товарлар бирде эшләүчеләрнең ихтыяҗыннан чыгып җибәрелә. Авыл хуҗалыгы тармагы оешмалары махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә дә ярдәм итә. Даими рәвештә азык-төлек, шәхси гигиена кирәк-яраклары узаталар. Барлыгы 300 тонна гуманитар йөк илткәннәр. Серьезную работу у нас и индивидуально ведут наши и предприятия. Безнең предприятиеләр бу юнәлештә даими эш алып бара. Республиканың бер генә оешмасы да читтә калмагандыр мөгаен. Кемдер машина җибәрә, икенчеләр запас частьләр, генераторлар, мичләр бирә. Акчалата да ярдәм күрсәтелә. Бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Татарстанның җәзаларны үтәтү федераль хезмәт идарәсенең 2нче номерлы төзәтү колониясында булды. Тоткыннарның яшәү шартлары белән танышты. Сәнәгать зонасын карады, токмаш цехын күрде. Бу очрашуда колонияләрдә төрле товар җитештерү, аның өчен инвесторлар җәлеп итү, чыгарылган продукциягә ихтыяҗ турында сөйләштеләр. Халык мөрәҗәгатьләренә ревизия ясап тәнкыйть өчен урын калдырмаска, бүген Нурлат районына эшлекле сәфәре вакытында Татарстанның дәүләт советы рәисе Бердәм Россия партиясенең Татарстандагы төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип белдерде. Бүген районда Бердәм Россия көне партия вәкилләре фирка күзәтчелек иткән мәйданнарны карады. Яшьләр, өлкәннәр белән аралашалар, райондагы икътисади, социаль юнәлештәге эшләрне бәялиләр. Тулырак Рания Абдрахманова. Кунакларны милли ризыклар белән каршылыйлар. Сәфәрнең беренче урыны Загатпром кооперативы. Монда партиянең үзеңнекен сайла федераль проекты тормышка ашырыла. Кооператив ит һәм сөт продуктлары җитештерү белән шөгыльләнә. Это ручная работа. Пельмени, пельмени. Часики тоже были? Да, все магазины розничной торговли. Алга таба Грани мәдәният үзәге. Монда район яшьләренә тантаналы шартларда паспорт тапшырдылар. Фәрит Мөхәммәтшин кулыннан аны бүген 9 укучы алды. Тантана Без Россия гражданнары проекты кысаларында уза. Теперь обязательно будете на всех выборах принимать участие. Но у вас и ответственность с этим растет. Нык гаилә федераль партия проекты буенча өлкәннәрне дә тәбрикләделәр. Районның гражданлык актларын теркәү бинасына ярты гасыр бергә яшәүче үрнәк парлар чакырылды иде. Ибраһимовлар, Шашориннар һәм Петровлар гомер буе район үсеше өчен көч куеп, авыл хуҗалыгында сәүдә, нефть, юл төзелешендә эшләүчеләр. Нинди тиңәнең, нинди гаиләдә тудың, нинди тәрбия алдың, шуннан тормышың башлана яшәп. Переживает в первую очередь интерес к предмету физика.
Нурлатның бірінші номерлы урта мәктәбе физика кабинетында робототехника белән шөгыльләнәләр. Икенче сыйныф балалары онлайн платформа аша укып күрсәтте. Биология дәресендә үз тикшерүләре белән уртаклашалар. Химия кабинеты мини-лаборатория белән җиһазландырылган. Булар барысы да үсеш ноктасы проекты ярдәмендә оештырылган. Бу программа бердәм Россиянеке. Фәрит Мөхәммәтшинга мәктәптәге музейны күрсәттеләр. Кунаклар хәтер дәресендә катнашты. Уроки воспитания наших детей. Это очень важно в сегодняшних условиях. СВО, все другие проблемы, связанные с санкциями на нашу страну, на нашу родную республику. Монысы Нурлатның халыклар дуслыгы йорты. Монда районның иҗтимагый оешмалары үз стендларын тәкъдим итә. Фәрит Мөхәммәтшин биредә хәрби туганлык оешмасы вәкилләре белән аралашты. Районда СВОда катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм чаралары турында сөйләделәр. Әйтик, ел дәвамында моннан СВО зонасына 16 тапкыр гуманитар ярдәм җибәрелгән. Бу киемнәр, яшеренү шелтәрләре, азык-төлек, нәни патриотлар туган илне ярату турындагы шигырьләрен сөйли. Славная история у родины моей. Много разных подвигов посвятили ей. Эш сәфәренә йомгак ясап, Фәрит Мөхәммәтшин Бердәм Россия партиясенең Нурлат районындагы актив вәкилләре белән җыелып сөйләште. Җирлектә башкарыла торган эшләр турында район башлыгы Дамир Ишкинеев хисап тотты. Сүз авыл хуҗалыгы, билем бирү, мәдәният темалары турында бара. Произведенная продукция реализуется не только по республике, но и в других субъектах Российской Федерации. По итогам 2022 года объем отгруженной продукции увеличился на 37%. И составил 104 миллиона рублей. Фәрит Мөхәммәтшинның игътибарын районда эшсезлекнең түбән булуы җәлеп итте. Нурлатта эшсезләр 72 кеше, бу нибары 0,20% район башлыгы. Фәрит Мөхәммәтшин башка район җитәкчеләренә Нурлаттан үрнәк алырга куша. Шулай ук сайлаулар циклы алдыннан халык мөрәҗәгатьләре белән активрак эшләргә өндәде. Бу бик көтеп алынган әйбер, Нурлатта күрсәтерлек әйбер, чагыштырырлык әйбер бик күп булды. Килгән районнардан халыкны җыйдык, монда төрле районнардан кызыксынып, менә һәрбер мәктәптәме, кайдамы булдык, халык белән очраштык. Партия очрашуында Фәрит Мөхәммәтшин яңа вәкилләргә партия билеты тапшырды. Фиркада эшләүчеләрнең халык алдында җаваплы булулары турында искә төшерде. Нурлат районыннан Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. Республика Татарстан газетасының чираттагы саны яңартылып бастырылды. Аның электрон варианты да үзгәргән. 106 еллык тарихы булган газета өчен үз йөзен укучысын саклап калу мөһим. Шуңа да аны дистәйләр дәвамында таныткан төп билгеләрне саклап калганнар. Бу газета исеменең бизәлеше, Татарстан гербы һәм хезмәт кызыл байрагы ордены сүрәте. Газетага ничек яңа сулыш өрүләрен Лиана Бәхтиева күреп кайтты. Вот это наша новая газета, которая сегодня вышла с обновленным дизайном. Дизайн меняется впервые за 11 лет. Республика Татарстан газетасының яңа сонындагы төп үзенчәлек шрифттагы үзгәреш. Хәзер газетадагы язмаларны уку күпкә җиңелрәк, хәрефләр зуррак. Беренче битедә сизелерлек үзгәргән, анда материаллар яңача урнаштырылган. Анонслар укучыга үзенә кирәкле теманы тизрәк табарга ярдәм итә. Стояла задача сохранить преемственность. Яңа дизайнны эшләгәндә берничә бурыч куелды. Беренчесе үз йөзебезне һәм укучыларыбызны саклап калу. Шуның өчен басманы таныткан төп элементларны үзгәртмәскә карар кылдык. Бу газета исеменең визуаль бизәлеше, Татарстан гербы һәм хезмәт кызыл байрагы ордены сүрәте. Шул ук вакытта заманча алымнарны да куллана башлау мөһим иде. Молодую аудиторию. Газета 17 мең данә тираж белән чыга. Яңа дизайнны 3 ай әзерләгәннәр. Фотографии стали большими. Мы раньше вот в старой газете, если взять, она вот такая вот. А теперь она в 1,5, практически 2 раза больше стала. Айрым бер язмаларның бизәлеше һәм текст күләме дә үзгәртелгән. Сыйфатлы һәм эчтәлекле фотографияләргә өстенлек бирү материалларны тагын да баетачак ди газета хезмәткәрләре. Рубрики изменились, заголовки стали более яркими, сочными. Сәхифәләр үзгәрде, мәкаләләрнең баш исемнәре күзгә ташланып тора. Материаллар арасында буш ара күбрәк хәзер. Шул рәвешле язмаларны кыскарак вариантта тәкъдим итәргә туры килә. Әмма моның икенче ягы да бар. Укучыларны сайтка җәлеп итәбез. Чөнки анда мәкаләнең тулы вариантын табып була. Мы только это все начали осуществлять. Яңа форматта икенче көн генә эшлибез. Дизайн үзгәргәч, эш тәртибе дә башка хәзер. Өйрәнәбез, бер-беребез белән киңәшләшәбез. Әлегә авыррак, һәм тиз арада күнегербез дип ышанам. Иң мөһиме укучыларга ошасын. Над чем мы так много работали. Басманың сайтын заманча, төрле яшьтәге аудитория өчен кызыклы итәргә тырышканнар. Моңа ирешкәннәр дә ярты ай дәвамында газетаның электрон вариантын укучылар саны 2 тапкырга арткан. Лиана Бәхтиева, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.
Тагын ярты сәгатьтән хоккей матчы башлана. Санкт-Петербургта Окбарс СК командасына каршы уйнаячак. Хәзер һава торышы турында мәгълүмат аны Рәдис Гарипов җиткерер. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бүгенге үз эшен тәмамлый. Сау булыгыз. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда ноябрьнең 1 көнендә җылыта. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Кукмара, Бойлар, Сабасы һәм Яшел Үзәндә аязучан болытлы булачак. Урыны белән яңгыр көтелә. Температура көндез 7-11 градус жылы, төнлә 5-6 градус. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта аязучан болытлы көн фаразлыйлар. Урыны белән генә яңгыр, монда жылырак була. Көндез 10-13 градус, төнлә 6-7 градус. Аксубай, Мамадыш һәм Чистайда болытлы, әмма кояш та күренәчәк. Көндез 8-9 градус, төнлә 6-7 градус жылы. Шаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы була. Көндез 6-9 градус, төнлә 4-7 градус жылы. Яңгыр фаразлыйлар. Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакайда да болытлы һәм яңгырлы көн. Көндез +8-9 градус, төнлә +7-8 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә шактый жылыта. Зиядә алмашынучан болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез 11 градус, төнлә 6 градус жылы. Болгарда да бераз аязам. Явым-төшем вәгъдә итмиләр. Көндез 10 градус, төнлә 5 градус жылы. Алабугада болытлы, урыны белән яңгыр явачак. Көндез +8 градус, төнлә +6. Татарстан башкаласында алмашынучан болытлы, кояш та чыгачак. Урыны белән яңгыр да фаразлыйлар. Киләсе тәүлектә җылы була. Көндез 11, төнлә 6 градус. Атмосфера басымы нормадан бераз югарырак. Ул төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Җил көньяктан секундына 4,5 метр тизлектә. Дымлылык 89%. Җирнең магнит кыры тыныч, беренчел фаразлар буенча чагыштырмача югары температура республикада 1-2 көн генә сакланачак. Әлегә менә шулар иде, студиясының белән Рәдис Гарипов, мин сезнең белән сау булашам.